Türk Vatan Savaşı yıllarında Tatar halk jırları arasından halkka kim toralgаны ул su boylap jırı bola. Әлеге jırны Казанга тонлыклы баянчы Рукия Ибрахимова алып кайта. 1942 елның җәендә Идел буйлап пароходта сәяхәткә барганда Рукия Ибрахимова бер моңлы матур көй ишетә. Аскы катта кисмәкләр арасында посып кына бер яшь кыз матур шушы көйне җырлап утыра. Рукия Ибрахимова әлеге көйне ишетеп алып, шундук баянын кулына алып, кызга кушылып уйный башлый. Һәм шундук әлеге көйне отып та ала. Соңыннан әлеге көйне Рукия Ибрахимова Зифа Басыровага өйрәтә. Шул көннән башлап әлеге көй беренче тапкыр су өстендә яңгыраганга күрә, әлеге җырга су буйлап исеме бирелә. Җырның беренче башкаручысы Зифа Басыровага баянда Мөхтәр Әхмәдиев уйный торган була. Бүген әлеге җырны без Илһам Шакиров исемендәге Республика премиясының быелгы лауреаты, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәүдәт Гыйләҗев башкаруында ишетербез. Фәүдәт Гыйләҗев һөнәре буенча инженер, ләкин бала чактан җыр-моңга гашык кеше. Оста гармунчы, күп кенә конкурсларда җиңү яулаган җырчы. Татар халык җыры соңыннан. Сәхнәдә Фәүдәт Гыйләҗев.